şalığı tavuşı, düşmanı yavu avman. Qapqa tübü ulan hem şalğa. Sabar rayonu halkının jey ayların әлеге üssüz дуlayын ашып бирә кебек. Күптән түгел кайбер матбугат чаралары районда урнаштырылган кагыйдәләр турында сөйләде. Имеш, хәзер Сабадан капка төпләрендә үсә торган үлән 15 сантиметрдан артмаска тиеш. Арттан очракта йорт хуҗаларына штраф каралган. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы да әлеге мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Чисталыкны, пөхтәлекне, матурлыкны барыбызда яратабыз бит. Әмма ләкин без чиста матур булган җирне күрсәтеп, үзебез шуның белән хозурланып йөрергә яратабыз. Нишләптер әле бездә бүгенге көндә фикер бар, ул чисталыкны, тәртипне кемдер урнаштырырга тиеш. Biz şunun bilan huzurlanıp qana yürüge tiyиш degen aybir. Özün urnaştırmasan, ol üyde de, hocalıkta da, предприятиеде de, şol isepten avul jirliklerinde de, rayonda da barlıqqa kelmey bitinde kim biledir işlemesen. Biz uramlarını bölüp, şefski pomoş deb aytik, yardım ko'rsatу uyuşmalar özlerinin subotniga uyuşturup aytiganda, kim Toqay uramı, kim 8 mart uramın şabıp çaralarıydı. Ondan soň oyladık, işlep bu kişi qapqa töbün kimdir şabı berge tiyиш. Çünki bizning правила внешнего благоустройства yazılgan tertipte tutarga tiyиш, в том числе үләнне шабып tutarga tiyиш. Кеше өзенең собственник, русча әйтергә уңайларак инде аңлашылыр, собственник земельного участка должен содержать в хорошем состоянии участок, прилегающий к его территории до проезжей части, с фасадной части. То есть үйінің каршы ягында урам юлына кадәр территорияны. Кимдер анда тақырық янына или елга ягына территориясы чыга икән, анда в пределах 10 метров от своей территории тоже тәртипне сакларга тиеш. Менә шушы. Слышали про такое? Я слышала, это что попало. Вот у меня около двора, например, растут ромашки. Мне жалко их косить. Как это выше 15 сантиметров, значит, что это? Что попало? Я, например, против такого. Он слишком сорвать еще не мог. Она тамақ сатпасам, салап тұрды деген сөз. Ана кішірек қапаттырып ішілдер алмайды ме? Bir сантиметр үскәнне шат артында кашып тұрып эшләмибез. Только үләнен чапмаган өчен генә төзегән протоколлар практически бик сансыз дип әйтсәм инде кешегә карата дөрес сүз булмый. Алайда сансыз кешеләргә генә бер 3 микән протокол бар. Безнең протоколлар төзелә в совокупности. Әгәр дә кешенең иннән дә тақырыпка авыл җирлеге территориясына чыгарып йөгән тиресе бар, яки булмасанда 2 ел, 3 ел элек алып кайткан ташы, кымы или анда строительный отходлары ята икән в совокупности. И шуның өстенә аның үләне дә чабылмаган икән. Протокол бергә төзелә. Пока ничего нет, но меня пугает. Вот смотри, придет там вот такая-то вот женщина ходит, она очень злая, заставит вас, штраф будете платить. Бар, мына әле бүген әйтте бер ни каша булмаган әйтте. Ну, кибеш ягын әйтте микән. Менә инвалид Хәл протокол төзелгән икән, аны җыртып атып булмый. Ул син яңадан эшләп чистартып куйган булсаң да штраф түләргә кирәк була. Бик авыр хәлдә булган әби бабайларга протоколны отменять итмәс өчен, чөнки аны алдың икән, икенче кешегә сәбәп була ул. Менә аны отменять иттегез. Әзрәк ярдәм йөзеннән үзебез ул әбиләрнең штрафларын түләгән очраклар да булды. Лишбат не изменять принципам русча итеп әйтсәк. Бүтән кешегә дә бер тигез подход булырга тиеш. İşkəlim yox, biz pensioner çıxa bilmədim var sizə. Кешедән генә ишеткән. Булай ниткәнем юк, белмим. Үзебезнекен унда шөпне утап торалар, кырып торалар, бер нәрсә әйткән. Димәк, бу шулай тиеш сезнеңчә. Фикерегез ничек соң бу кагыйдәгә? Мин алай итеп миңа килеп әйткәннәре, ниткәннәре юк инде. Безнең үзебезнең хәзер әзрәк үсә башлауга, капка төбендә чәчәк тә кырыйларыннан хәзер кырып чыгалар малайлар. Бар. Ничек карыйсыз ул кагыйдәгә? Бу күптәнме инде сездә? Нормально. Халыкны кисәтү өстендә эшләмибез дигән сүз ул дөрес сүз түгел. Кеше бит инде үзенә штраф салгач ул әйтәсе килә. Мин белмәдем. Мин административ комиссияга шуңа күрә чакыртам авыл җирлеге башлыклары белән бергә.
Менә шушындай тәртиптә эшлибез, бүтән уй, хыял матурлыкка, чисталыкка, пөхтәлеккә килергә инде. Әгәр дә бит шушындай чаралар күрмәсәң, үзеннән үзеңә бер әйбер дә барлыкка килми. Һәрбер яңалыкка гел каршылык, кире чигәргә дигән пока теләк юк иде.